Yaktaşlarım bir şakta Feda taktan tuğan jirim Sağlam seni her şaktan Şiirçilere gitmeysiz yaktaşlarım bir şakta Aşağı kıtlık zamana. Gerek жерге барғаш ошоны вообще тауып болмай. Да, клиентлар да жоқ. Тыңлап қараймын әне. Өзімнің жүрегіне нәрсе бар ма екен? Міне қая. Давай он жақтан башлайбыз. Үшінші күнгі туған күннен соң бүйір тоқтаған. Жақлай. Нәке сол яғы. О! Міне сол яқ бүйір ішли. Молодец. Бүйір ішли. Ага. Процесс. Охо. Yürek. Da. Oh. Rahat benim yürek. Yürek değil mi? Tok. Kim baranda? Arakı bile güzel. Nindi arakı? Arakı kadar. Bu bir çiğak gibi değil. Alaysa spirit biriniz. Biz buna spirt bilen işit etmiyoruz. Biz hipnoz yardımındagine kişilerinde oluyoruz. Hipnoz yardımındagine. Eşeğilik hipnoz. Ben kibit kalakmadım şöyle. Yok brat. Sen bunu iskalaktın. Ah imansız kadın. Kibit kalakırsan da bunu iskalakırken yoksun. Yoksun. Gel. Ne özünüzge qarağız indi. Özünüzge qarağız. Nişeginde söz özünüzde şuşa derecege katlı çüre aldığız. Normal görünüp dur ha. Normal. İyi. Настоящий мужик. Nastoящий mujik. Так, otur. Normal yana otur, düzgüne. Bir. Oldu bir. Nuka bunda qara. Nuka. Ey! Bana üskörek. Mına işmeydi. Молодец. Kaya. Ah. Kaya siz. Mına işmeydi. Ah. Oh! Gördün? Taptım. Aha. Niçova. Biz sizinle hazır tizgine liçit itemiz, no liçit iter başlagan şey. Böyle sizinle ezgine tınlap qarayıq. Tınlarlık şey yok muydu? No liçini şundan başlagan tınlap işi bulmay. Aha. Tınlar. Aha. Tak. Nuka bana bunu ezgine көтәрик deymi? Dindi sana spirt. Sipiti de aşıp bitkensin. Nişe aletike firma. Dongas. Молодец, koyun bildin. Katın şulay demiyor. Dürüst ayta. Dongas firması isi kilevi. Nage kaya. Давай oyuncak verin de. Kaya le. Брат, senin bunda sos вызывает. Aha. Так buldu. İşten toklaganlar ol. Так. Ну-ка, bir yakka korama ya mı? Ürüne bir yakka. Давай ezgine көтер, ezgine. Давай bir yakka. Kaya. Брат, seni sol yakta komanda beyram iteler. Aha. Так.
Нәке ашказаныңда нәрсә бар микән син? Берәсе дә юк. Берәсе дә юк. Нәке. Самогон. Синең ашаганың бармы? Яңа елда. Соңга да. Сизелә? Сизелә. Так. Нәке үпкән каялы синең? Синең үпкә? А. Ана бирәк торак инде. Кайда? Син тортасың мәллә? Ашыйм. Тәмәке. Біткән. Үпкән юк синең біткән. Нәке монда нәрсә? Нәке монда нәрсә бар? Берәсе дә юк. Бушанды. Син бит инде әшеп біткәнсең. Бұда бит инде сірә башлаган баша, ни жуынмыйсың? Эшен жауап булмый. Ну-ка, давай, йөрәк. Йөрәк. Ну-ка, тұттыр. Хәзер. Хәзер ашытма. Ну-ка. О! Қабынды, молодец. Все, нормально. Нормально, біз сізні қазір гипноз ярдәмендә дуалашақпыз, Алла берсә. Может, кирәкмәс? Кирәк. Хәзер. Авырттырмыйча гына гипноз ярдәмендә біз сізні дуалыйбыз. Һәм инде сіз арақыны бүтән авызга да алмаячаксыз. Может, дөрестән дә кирәкмәс? Кирәк авырттырмый ул. Давай күзләрегезне йомыгыз әле. Кыйынсызмы? Юк инде кыйнамыйм. Давай күзләреңне йом. Күзләрне йомыла. Күзләрне йомыла. Мин сезне кыйнамыйм. Сезнең күзләр. Туры әйтеп утырыгыз әле. Сезнең күзләрегез йомыла. Ямала. Хәзер мин сездә гипноз ярдәме белән аракыга карата нәфрәт уятачакмы. Уятачак. Әйе, аракыга карата. Сезнең йокыгыз килә. Йокыгыз килә һәм инде сез йоклый башлыйсыз. Йоклыйм. Әйе, күзләрегез йомылды. Күз кабаклары аурайды. Йокыга киттегез. Йокыга киттегез. Бик шәп. Бик яхшы. Сез төш күрәсез. Сезнең каршыгызда бик зур гына бер өстәл, һәм инде өстәлнең нәкъ уртасында кырына кадәр салкын аракы белән тутырылган стакан тора. Сезнең аңгайсыгыз да китми. Сез йоклыйсыз. Исем китми. Әйе, сезнең исегез китми. Сез йоклыйсыз. Сез йоклыйсыз. Һәм инде сиңа карамыйсыз да. Карамыйм да. Сез аңа кулны да сузмыйсыз. Сузмыйм да. Бик яхшы. Нәрсәгә аңа кулны сузарга? Минем бит куен кесәсендә нәкъ шундый граненый стакан бар. Ничек инде? Мин бит сезгә икенче стакан турында бер сүз дә әйтмәдем. Эх, доктор, сез нәрсә инде? Үз төшемә стакан да алып кыра дип уйлыйсызмы? Так, отвлекаться итмәскә, йокларга. Сезнең ул стаканны да күрәсегез дә килми. Күрәсем дә килми. Бик яхшы. Нәрсәгә миңа аны күрергә? Мин бит аны наощуп табам, кул белән. Менә шу стаканны тартып чыгарам да, доктор. Авызыма якынлайтам. Сезнең авызыгыз ачылмый. Алайса согыша торган трубка белән борынга. Сезнең борын тыгылган, сездә грипп. Алайса колакка, доктор. Колакка китерә алмыйсыз. Чөнки сездә кулагыз калтыр килә. Алайса зуррактыр балам. Вырдыр проводныйган.
Шуны белән салам. Бу вакытта сезнең кулыгыз кисәккә таш шикелле авырая. Сез стаканны күтәреп тора алмый башлыйсыз һәм ул аска табаша. Аны сол кул тотып ала доктор. Сол кулда тотып алалый, ул да нәкъ уң кул шикелле таш шикелле каткан. Юк, доктор, ул катмаган. Мин сәгатьне салдым. Ул җиңелрәк. Бу вакытта сезгә бик эссе була башлый. Сезнең кулыгыз тирли һәм стакан идәнгә төшеп китә, чәлпрәмә булып чәчелә. Аракы идән буенча түгелә. Без аны җалыйбыз, доктор. Җалыйбыз. Юк. Анда идән пышрак, анда микроблар, спид, туберкулез, палычкалар әле. Әле Аллаһка шөкер, аракы барысында дезинфекциялый. Җалыйбыз. Бу аракы бик начар. Паленый аракы. Аллаһка шөкер, паленый икәнен белмим. Шуңа күрә аппетит та бозылмый. Бу аракы беләсең, метиловый спирттан ясалган. Метиловый спиртны эчкән кешенең 99% сукрая. Һәм менә ул бәхетле бердән 1%. Кеше аракыны идәннән җалый, аңа пычак та булмый. Бу вакытта сезне телегезгә шырпы кадала. Һәм сезне телегез үрекләп шишә башлый, авызга сыймый башлый. Һәм беләсезме, сезнең яңа кем килә? Кем, доктор? Кем килә? Үзе ике мөгезле, туяклы, койрыклы һәм кулына зур таба тоткан. Бу күрше Хамид ит чабышы. Эштә кайтып бара. О һәрвакыт эштә кайтканда, ни дигез, халат ясарга дип туяклар белән койрык алып кайта. Килегез. Әмінә теге ике мөгезе каян килгән? Анысын доктор хатırımdan сұрағыз инде. Анысын мен білмейм. Булда! Жетті мында медицинаның кіші жетмей. Бір дегеш уянасыз. Екі дегеш көздеріңізді ашасыз. Бір! Тоқтағыз, доктор, тоқтағыз. Мында қойылы тағын бір бутылка барға теші. Тиме алсы менікі. Доктор. Гомердаттың көзейді ашаған yok. Доктор. Суқырайдым, доктор. Соқыраймадыңыз, мен бетәлі екі деймәдім. Ертіп алырақ болыңыз. Екі. Үш. Ayağım suqıraydım, doktор. Dört. Bir. Açılmay. Açılmay, doktор. Aytdım ben sizге тік арақы метиловый спирттан deyip. Метиловый спиртны ішкен кіші соқырая. Доктор, құтқарынан. Суқырайдым, мені көрмейм. Кеттік айда окулистқа барамыз. Окулистқа. Мына бұларды. Іші кетті білеші детасы. Доктор. Іші кетті білеші детасы. Доктор. Ойын айда нормально.